сезгә. Һич аңламыйм, ни булды боларга? Рәсим! Берәр нәрсә аңлатасыңмы син юкмы? Нигә кайтышлы уйныйсың? Шифан! Анаңы Рәсимә юкмы? Күл буенда мондый ыгы-зыгыны байтактан күргән юк иде. Картларга аларга ни, йөриләр адымнарын санап. Яшьләр бар җирдә шул. Тизлеге дә бар, ашыгыч йомышлары да. Мияссәр агай, коры куаныч, син дә мондамыни? Нишлисең? Монда шул картлар интернат йортында. Рәсим улым кайтып төште бит. Күрәм. Нигәдер көлемсерәде. Нишатыр кыстырып җибәргәннәрдерме? Кайтканнан бирле юрга тайдай чаба да чаба. Әле шифанны эзли, әле шифаннан кача. Бардыр инде, Мияссәр агай. Туктале. Ә, шифан елый да елый. Елый? Бүген Гыйльметдингә укол кадарга килгән иде, куллары калтырый. Сизенәм. Ни булган? Студент улым күчтәнәчкә берәр күңелсез хәбәр алып кайтканмы? Эй, Мияссәр агай, үзем дә юньләп сөйләшә алганым юк әле. Улымны алыштырып җибәргәннәр дияр идем, үзе. Шифан кызганыч. Шундый әйбәт медсестра. Чибәр кыз бала, риясыз. Алай хафаланма, Мияссәр агай, әле кызганырлык әллә ни юк бит. Бүген карыйм, картлар гаҗәеп иртә торганнар. Кыштыр-кыштыр коридорда йөриләр, тавышлар шыпыртланган. Үз әти. Яшьләрдән чыккан борчу безне дә борчымый калмый бит ул. Үз әти-әнисе берни белми, сез дөнья балаклары барын белеп тикшереп торасыз тагын. Тукта әле. Ата-ана күп вакытта берни дә күрми кала ул. Менә мондагы карт-корыларның да бөтен фаҗигасы да шунда бит. Алар үзләре искиткеч әйбәт кешеләр булганнар. Ә балаларының кая аяк атлаганын күрмәгәннәр. Алай димә, Мияссәр абый. Балаларны, яшьләрне тәрбияләү бик авыр мәсьәлә. Әкәмәт. Әле менә бу көндә генә газетадан укыдым. Безнең илдә тәрбия мәсьәләсе буенча беләсеңме күпме галим эшли? Ундыр инде, я йөздер. 10 мең. 10 мең галим эшли. Минем улымның монда ни катнашы бар? Кайтты. Шифан елый. Интернат гү килә. Бәйләнчек кеше син, Мияссәр агай. Андый гадәтем бар. Үз семьяң булмагач, читләргә катышып, ятлар белән юанып яшисең инде шулай. Өйләндерик соң үзегезне. Ул сүз белән шаярмасма. Вышек тотып йөргән әбиегез дә бар бугай. Йә, йә инде, шаярттым гына. Авыр шаярттың, авырттырып. Үземнең дә авыр көнем шул, Мияссәр агай. Көлүеңне сөям нурландырып, Нигә моңаясың бу ара? Матур күзкәйләрең кырыс карый, Ник ташлыйсың авыр уйларга? Сүзләреңнең беләм кайнарлыгын, Нигә салкын алар бу ара? Офыклар, көннәр, күкләр аяз, Үпкәң бармы әллә дөньяга? Эх, юк шул балыгы, юк! Сиңа бирер идем, Шифан, сиңа! Рәхмәт, Мияссәр агай. Рәшидә? Дорогой, утырасыңмы? Кил утыр, урын сиңа да җитәрлек, бергә күңеллерәк булыр. Балыксыз көйгә бармак салып. Утырырга бер җүләр дә җиткән дисең инде. Алай да димим, кешедә көлдерәсем килми. Миннән көләләр, беләм. Әле карыйм, интернат тәрәзәсенә берәү менеп ябырылган. Мондарак күчеп утырдым. Монда агачлар ышыграк. Әй, Мияссәр абзый, валлаһи, менә келәмнәрне. шушы арбаны нигә дип сатып алып кайттың? Матурмы? Матурмы дип, 70-80 яшьлек картларны үртәр өчен алдыңмы моны? Акча әрәм итеп диген. Анысы бер хаер. Хаер, акчасы да жәл. Матур шул. Күрдем, сокландым да алдым. Яшьрәк вакытта мин тал чыбыгыннан бала бишекләре үрә идем. Аннан соң кабыктан бала арбасы кирәксә дә миңа киләләр иде. Туйлар миннән башка узмый иде. Яучы идем мин. Чалбар балагын чыгарып салып, билгә зәңгәрләрне буып җибәрә идем дә, кызлы йортка барып керер идем. Ефәк баулы былбыл кыш бардыр синең илеңдә, каеш баулы лачын кыш бардыр минем илемдә. Ишетәсеңме? Ефәк баулы былбыл кыш дигәннәр. Яшь кәләшле безнең борынгы Болгар илендә шул заманнан калган җыр булыр бу. Ә егете лачын кыш булган. Күп лачыннар белән былбыл кышларны кавыштырдым мин заманында. Былбыл кышы чыккан, лачын каргага үрелгән, уңган да беткән булган. Һич валлаһи, күз киеге нәрсә дип сатып алып кайттың моны, Мияссәр абзый. Балыксыз күлгә кармак саласың. Үзең тагын нәрсәләрдер эшләп утырасың. Һич аңламыйм мин сине, чыннан да бер әкият булдың син бу картлар йортында. Шыр җүләр карт җиңеләйгән диләрмени? Юк, алай ук әйтмиләр. Минем алда сүз катырга басмыйлар. Әллә инде синең алда андый сүз сөйләргә ярамаганны сизенәләрме? Эй, әллә ниләр уйлап чыгарасың инде, Мияссәр абзый. Килгәнеңә ике ел булдымы инде? Ике ел, ике ел да өч ай. Тагын 12 көн, бүген 13 көнем. Җитмәсә, туган көнем 70 тулды бүген. Сугыштан кайткан көнем, анысына 35 ел булды. Күнегерләр дим дә, Анысына сөенмим. Күнекмәсеннәр. Ичмаса бер кызык итеп сөйләсеннәр. 43 карт коры сирәк көләләр. Мияссәр абзый, туган көне икәнне беләбез. Кичке чәйдә котлаулар булыр. Кирәкми. Бүген бүлмәдәш карчыгым Сәбиҗамалны озатабыз. Анысын сөйләгән идең инде, әллә мине тәмам хәтерсезгә чыгарасыңмы? Машина көтәбез. Бүлмәңдә берүзең каласың инде алайса. Мияссәр абзый, мин кичә дә әйтермен дигән идем сиңа, тукталуымның сәбәбе дә шул. Әйттең инде, әйттең, калдырмады. Юк, бусын әйтә алмадым. Сәбиҗамал карчык киткәч, син безнең бүлмәгә бүтән кереп йөрмә инде. Нишләп? Әллә нәрсә уйлаулары бар. Миңа 70. Син миннән чак кына яшьрәк. Нәрсә уйларлар? Шулай да миңа әз калдырган, калганмындыр, күпме, миңа монда яшисе, кеше күз алдында. Шулай да авыр су эчәсе килми, гайбәттән бик куркам мин. Бу исәр карт нәрсә эшләмәс дисезме? Шулай да читен хәлдә калдыра күрмә инде мине, Мияссәр абзый. Эй, Рәшидә! Хәзер акыллы сүз әйтсәм дә ышандыра алмам инде. Ә мин Сәбиҗамалның китүен яхшыга юрап, сиңа берәр сүз әзерләп куйган идем. Беләм, мине тыңламас өчен аның итәгенә ябышып йөрдең инде. Менә китте дә барды. Нигә миннән качасың? Кем соң син хәзер минем өчен? Кем? Аңлатып бирә аласыңмы шуны? Мин Рәсим. Беттеме? Өстәп әйтер сүзең юкмы? Үтенеп, ялварып синнән сорыйм, йөрмә минем артымнан, эзәрлекләмә мине. Миңа болай да бик авыр икәнен аңламыйсыңмыни син? Син Рәсим генә түгел шул. Рәсим генә булсаң белер идең, аңлар идең. Шифа! Шифа! Дип төбенә тәртәгә. Әлли бәлли бәлли бәл, Кеше кышчыгым. Әлли бәлли бәлли. булыр икән. Монда картларның да гаебе бар. И, и, Урбас! Кеше караекмы? Шушындамы? Син элекке килүләрендә шунда иде. Хәзер кая китсен? Кемгә барып сугылсын ул әле? Кешедән читенсенгән буласың. Анаң җәннәттә яши икән әле. Җәннәт инде шул. Җәһәннәмдә түгел. Әнә, кара. Картлар интернат йорты дип язылган. Балык ашап яталар. Иясе мондадыр. Кабыла күрмәсен ә? Үзләренә күрә генә түгел. Теге Җафа әллә кайчан сорап йөри иде. Синең теләнче төпчегеңне әйтә. Кара инде менә. Үз анасы баласына Җафа теләнче диген, ә? Эй, эй, берәүләр үз аналары янына килгәннәр икән, кояш батыштан чыгып маташа. Мин китереп тыктым мәллә мине бу җәннәт җәһәннәмгә. Җәһәннәмдә дигән әнә. Әнә, гап-гади колхоз ара интернат. Интернат. Ә улыңны Җафа димичә соң, ел саен чалбар алыштыра. Алыштыра икән, буйга үсә. Үсә икән, димәк тамагы тук, анасы әйбәт карый. Анасы, хрия үпкәләштә булмасын. Синең сүзеңне сүз итеп кенә китердем монда әнине. Өч малае бар килеш, киң кулларда ята. Күрәсеңме? Аста үләткән. Сикер дисәм, сикерәсең, сикерәсеңме? Сикерми кара. Шулай дигән. Муенга таш бәйләп төртеп төшерәсең. Шулай дигән ишәгем, шулай дигән. Бар иде заманалар. Ат белән иргә почет бар иде. Хәзер сыер белән хатын-кыз алдынгылыкка чыкты. Закон да алар сүз дә. Ике сөйләшү юк. Тәмам. Исерек булып кыланып анаң янына керәсең. Ул сине чеп-чи алкаш диеп белә. Бурычың күп, түләмәсәң үтерәләр диеп тәгәрәп китеп елыйсың. Һәм ике айлык пенсия акчасын каерып торып аласың. Бирсә. Бирсә дә аласың, бирмәсә дә. Бирмәсә ничек аласың инде? Соң, куркытасың. Өч малаең барын начальствога әйтәмисең. Һәм пенсия акчасын аласың да аласың. Аның өчен генә мин килеп тә йөрмәс идем. Рәхмәт, башка чакта бик тә кайтарып тапшырды. Тагын сиңа ни җитми инде ач күз? Өч бүлмәле фатирым бар, өч җанга. Тартма-тартма туннарым, пачка-пачка акчам. Сиңа әйтелгән. Онытсаң, тагын кабатлыйм. Аның әле исәптән акчасы бер 500 калган булырга тиеш минем исәпләвемчә. 500? Син онытма, машина чираты җиткән, миңа әле 1000 сум акча кирәк. 1000 сум? Әле узган айда гына 270 дигән идең. Тотынды. Машинага яңа күлмәк кирәкме? Кирәк. Күлмәккә ятышлы муенса да аласы булыр. Муенса да киң алка, чүәле. Ни сөйләшәбез без? Кайткач аңлатырмын, бар. Барыбер машинаны сатабыз дисең ич. Соң башкалар ике бәя алганда. Сатыйк. Алар безне талый икән, без дә юләр түгел, талыйк, берне дә сатарбыз, икене дә. Бел, әгәр яныңда мин булмасам, син әллә кайчан чып-чи алкаш булып, тайга урманында агач чыга идең инде. Соң бит син трамвайга йөреп акча бирмисең. Проезд үтеп торасың. Белгән, ишеткән, элекке татар хатыннары ниләр күрми дигәннәр. Хәзер татар хатыннары ниләр күрсәтми. Бар ишәгем, дуңгыз борын, бар, бар. Кардәшләр, теге сезнең машинамы? Син автоинспектор мәллә? Алайса безнеке? Нәрсә була? Бер сез монда берәрсе янына килдегезме, әллә узып барышлый гынамы? Кара әле моны. Безме? Без Балык сөзеп карарга дисең. Әйе, балык тотарга. Бу күлдә балык юк. Сиңа ни кирәк соң, бабай? Бер бик хөрмәтле кешене озатасы бар иде. Безнең интернат ятиме. Станция ягына бармыйсызмы? Кемне, кемне? Кая озатасыз? Бер әбине. Нинди әбине? Нигә безгә бәйләнәсең, ә? Нигә безгә ул әбине тагарга маташасың? Сәрбиҗамалны станциягә озатасы иде, җәйгегә авылына кайта. Юк, юк, станциягә таба бармыйбыз без. Сез кая барасыз соң? Кайманга катык ашарга. Сине каядыр күргәнем бар минем. Ихластыр әгәр, күргәнем бар. Хәтерли, картайгач, память начарлана диләр тагын, ә? Бар, кер, күр, акчаны ал. Куркам. Соң башка чакта ничек алып чыга идең соң? Сез башка чакта теләсәң мин машинага утырып килә идем. 100 грамм булса салып бирә идем. Салып бир. Син рульдә, машина кешенеке. Сез керә алмыйм аяк баштан. Кылны алмыйм. Мин бит сиңа артист түгел. Машина алыйк, ике бәягә сатыйк. Эх, заманалар гына үзгәрмәсен. Күп итеп машина ясап, эшне генә бозып куймасыннар, гел җитмәсен ул әйбер карап. Ике бәягә сатып, тагын берне алгач, кара әле, ун көн. Юк, түгел лә, бер атна. Ә, өч көн буе пиво чәктермәм үзем. Өч көн буе пиво чәктерсең. Булмас. Син бит акча бирмәс өчен 20 пачка сигарет тоттырасың миңа. Ай буена. Дөнья мәшәкать әле җилкәңә басса, ата каз булып каңгылдарсың. Яле, осталыгыңны күрсәт. Фи, моңа сукыр тавык та ышанмый. Менә, кара. Җиде ел алкаш булып йөреп. Фу! Соң бит акчаң бүгенге көндә ике машинага җитәрлек. Ә кунак өстәлең дә бәрәңге белән килка. Соң ике машина алыйк, икесен дә сатыйк. Эх, акчам күбрәк булсын иде әле. Җан рәхәте, күңел гел сөенеп тора. Акча бар, акча бар дип җырлый. Ярар, син машина кибет ачканчы, оят булса да, әни янына керәм. Бар, акча янчыгым, кер, ишәгем, бар. Исәнмесез? Исән, исән, әле аңа врач кирәкми. Мин сезне беләм. Сез Рәшидә әби янына киләсез, сез аның ерак туганы. Күчтәнәчләр китерәсез, рәхмәт сезгә. Нинди Рәшидә? Юлда тузан, тузан. Фу! Бар! Ялгыштым микән ни? Ялгыштың, ялгыштың, сеңелем. Рәшидә әбинең ерак кардәшенә бик ошагансыз. Нигә тормозга бастың? Әнә бит рәхмәт әйтә. Әйтсә соң! Ай, бу яктан әни килә түгелме соң? Шулмы? Менә сиңа килен, ә? Әнине таный башлаган, ә? Соң күрмәгәнгә дүрт ел. Караны, җебемә, каушама. Кил әле, түшеңә әз генә арак сибим әле. Калганын йотам. Бай түгел, авызың нишләп карамас? Чү, бу яктан да кемдер килә. Директор бар. Ул да сине таныды. Очратканы бар. Шылдырып. Эх, иртәрәк тамыздың түшеннән арагыңны чыгып бетте. Озаттыгызмы әбине? Озаттык. Китте. Утырып тор әле, Рәшидә апа. Таңнан аяк өстендә, анда җиләс. Син безгә килгәнгә дүрт ел булдымы инде? Әллә бер-бер жалу бармы? Юк ла, юк. Нигә алай сорадың? Сүз җаеннан гына. Дүрт ел. Байтак гомер, Әсма. Байтак. Сиңа рәхмәт, Әсма. Әгәр син алмасаң. Сәрбиҗамал ике ел алдан килгән алайса. Әйе. Мин килгәндә ул монда иде инде. Тату тормыйсыз ахры сез. Әллә бүлмәдәш итеп синең янга башка берәрне кертергәме? Нишләп тату тормыйк ди? Кем сүзе бу? Юк, гайбәттән, авыр сүздән бик куркам мин, Әсма. Алайса, ике ай саен аяк тыгына табан. Нишләп син аны һаман авылга сатырга омтыласың? Кичә дә колагыма чалынды, бик нык үгетләдең. Кайтыр кешесе исән чакта, үзе исән булганда, кайтып калсын, авылын күрсен, дим. Нишләмәк кирәк, ятимә карчык. Ә шулай да күршеләренең балалары бик изге җаннар, ди. Бөтенләйгә кайта ди дип әйтәләр ди. Үз сүзе. Алай да, ике ай саен шушы хәл кабатлана. Бармаса үпкәләшәсез. Сүз ишетүдән куркам мин болай да. Мияссәр агай бүлмәгезгә кереп йөри. Әллә ул сүз чыгардымы? Юк, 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 юк ла. Намуслы карт ул. Йөремсәк җан, исәр кеше бит ул. Әллә Сәрбиҗамал көнләшә микән дип тә уйлап карадым. Син директор, Әсма, теләсәң нәрсә уйлый аласың. Миңа рәнҗи күрмә. Миңа бит сезнең тынычлыгыгыз кыйммәт. Яңадан безнең ишек тоткасын килеп тотып кына карасын мин ул исәр картны. Исәр түгел ул, Рәшидә апа. Тынгысыз яшәгән, чәчрәп. Хәзер дә менә шуны кумакчы була. Тик шул шартлар башка, интернат. Ни әйтсәң дә, боегыр кеше боегырлык та. Авыр сүздән бик куркам мин, Әсма. Тормыш болай да безне нык тукмады. Инде менә җан тынычлыгына ирештек дигәндә генә. Борчылма. Сөйләштек, гаепләшмәдек. Әйдә әле керик. Рәхәтләнеп утырырбыз, чәй эчәрбез. Тәмле сүз җан азыгы булсын. Эш беткән боларның. Җәннәт, чәй эчәләр, ят куерталар. Син аларның нәрсә турында сөйләшкәнен аңладыңмы? Әллә, тыңламадым. Әткәм, бу арба машина багажнигына сыямы? Кит әле аракы. ГАИ, инспектор! Кара инде. Әкәлә. Имән әкәләсе хәлек чәчәкләр килгән, ә? Хараса. Ай-ай-ай, көпә-көндез. Үзең рульда. Каймыннан ба! Йосыф! Бармакларың ике ел беркем дә тимәгән иде. Нинди бармак, карт пәри? Монда балык юк дидең ич. Син алдыңмы, исерек баш? Ник бәйләнәсең моңа? Менә ич бармаклары. Исеректән кармакларда аякланып кача икән. Машинага таба кабына. Гаҗәп кешеләр булдыгыз әле сез. Бер кая бармыйсыз. Нидер күзәтәсез. Директорга да әйтеп чыгыйм әле. Әфһәм! Һыс, һыс! Русский карт! Сине нәрсә? Сакалыңны учлап, көлгә ташлаганны көтәсеңме? Ыргытам хәзер! Мә, йотып бетер! Көпә-көндез. Бәйләнә хакыйкате! Ну, мин сине хәзер! Бу ни кем? Нигә ул минем үртәлгән җанымны үрти? Исерек ул, сак бул. Китегез бар моннан! Нишләп китим мин? И вообще, син кем монда? Ну, кешеләр, тар күңелле хәзер. Иркенләп машина юарга да бирмиләр. Китик, җан кисәк. Ни эшләде бу халык, ә? Нуриман! Син булмасаң баш үткән иде, Рәсим. Булмаса йөрелә явыз. Узып барам. Мин болай гына Мияссәр бабай. Юк, Рәсим, болай гына түгел. Карт бабаңны явызлардан аралардан уйлаган син. Табигатьнең бит аның явызы бар икән. Коткаручысы да әзерләп куйган. Син Шифанны күрмәдеңме? Иртән күргән идем, ә хәзер юк. Табармын. Эй, Рәсим. Яшь чакта мин тимерче идем. Олыгайгач, колхоз машиналарын көйләп йөрдем, мастер-наладчик диләр иде. Ә хәзер чәч кыручы, ә? Ну нишлисең, ничарадан бичара. Дөрес сөйлисең, Мияссәр бабай. Син моны минем әнигә әйт, непременно. Шифанга да әйт. Кая барасың авылда яшәп диген? Ялгыз калган карт кая барсын дип әйттем моны мин сиңа. Әй. Нинди тормыш көтә бит сине. Колхоз акчасына рәхәтләнеп институтта укыйсың. Җәйләрен ата йортында кунак. Авылга белгеч, зоотехник булып кайтасың. Юк, Мияссәр бабай. Боларын сөйләмә, кирәк. Ә нинди кыз көтә сине? Китә әнә, качып бери. Кыз шәп, отличный. Сәгате җиткәч, әйтерсең, яучы булып үзем барам. Мин үзем дә сөйләшә беләм. Сөйләшә беләсең әнә, әнигә алай әйт, әнигә болай әйт дип, миннән ярдәм сорадың. Анысы башка мәсьәлә. Карт кешегә бит туктап ял итәр өчен матур күл буе гына түгел, күңел куанырлык күркәм кешеләр кирәк. Яшьләр, җирне күкне мирас итеп алып кала торган өметле кешеләр кирәк. Шифанга карыйм да, сөенәм. Нинди куанычлар көтә бит аны. Шәп кыз. Авылда нинди әйбәт кызлар, егетләр үсәләр дип, һәр көн шатланышып сөйләшәбез. Син кайтып, куанычыбызны тагын да арттырдың. Миясәр бу. Әллә нигә күңелем тулды әле. Халык монда үзгәрми. Кызык кат бер сүз белән резюме ясаганда исәп. Әни, әти Чаллыга күчик дигәндә, нигә кузгалмадың? Ничек түздең? Ничек син шушы оешмага директор булып тора аласың? Мин бер сәгать тә чыдамас идем. Утыр әле, улым. Иртәдәнне бирле сөйләшәсем килә. Әйдә сөйләшик. Дөнья күптән эзгә салынган инде. Нигә без үз тормышыбызны бутап, баш ватып яшәп ятабыз? Һәммәсе дә күптән ап-ачык инде. Сүзнең ни турыда икәнен сизенәсең? Сизәм. Барысын да сизәм. Син мине әрләргә керешәсең. Мин синең белән килешмим. Актыктан син барыбер минем белән ризалашасың. Алай да тыңла. Тыңлау кирәк микән соң? Гармун алдырдың, уйнамадың. Шуны искә алып торасыңмы? Электрогитараңны Казанга барып алдым. Ике чиректең дә ташладың. Сүз әйтмәү генә түгел, әтиеңнән дә әйттермәдең. Унынчыны тәмамлагач, авиационный да укырга кердең. Бер ел укыдың да ташладың. Бер ел катып тик яттың. Әйе, китүче лаек бар. Авыл шәһәрне азык-төлек белән генә түгел, эчкечеләре белән дә туендырып тора. Әмма авыл хуҗалыгы институтын син үзең сайладың. Минем урыным авылда икәнен аңладым, дидең. Әтиең урнаштырды, председатель. Колхоздан акча аласың, фатирыңа да түләп тотабыз. Рәхмәт инде, әни, рәхмәт. Икеле-микеле характерыңны сизсәм дә, моңарчы түздем. Беләсеңме нигә? Син мине яратасың, әни. Ник бер чакта да каршы төшмәдең? Әтиеңне тыеп яклап килдең. Нигә? Аналар һәммәсе дә шундый инде. Аналар шундый, хак. Син минем бердәнберем булдың. Врачлар катгый тыйганда да, мин үземне үлем куркынычы астына куеп, сине таптым. Боларны әйткәнең юк иде бит. Көне сәгате җиткәнне көткәнмендер. Тыңла. Дүрт яшьтә чагында син, минем алты балам булыр, дия идең. Минем баламның берәү генә булуына уфтанганымны ишетеп калгансыңдыр инде. Ә мин бит читкә борылып, үкси-үкси елый идем. Алты улымның алтышар бәбие булыр, минем 36 оныгым туачак дип әйттерә идем мин синнән. Санарга син шул исәпләп туачак балаларыңны өйрәндең. Сигез яшь тутыргач син, минем өч балам булсын, дидең. Улым, өч балаңны карау җиңел булмас дигәч тә син, мин хатыныма бик нык булышырмын, эшкә соңрак барырмын, иртәрәк кайтырмын, дип җавап бирә идең. Эх, синең шул акыллы сүзләреңне әйтеп күрсәтеп, дус-ишләремнең һушын ала торган идем. Ун яшь тутыргач син кистереп, минем бер генә балам булсын, әмма аның бар теләгәне дә тормышка ашсын, дип куйдың. Сине авылыбызның иң уңган, иң чибәр кызы сөйде. Һәм менә син аңа кичәгенәк ни дигәнсең? Телем бармый. Мин бер чакта да өйләнмим, буйдак булып калам. Мин бай буйдак булып җитез тормышта гомер сөрәсем килә дигәнсең. Ул сиңа шуларны сөйләдеме? Көчләп әйттердем. Куллары калтырый, укол кадый алмый. Әйттердем. Ә мин аңа юри әйттем. Син инде күптән юри генә сөйләшмисең. Әни, укып бетергәч мин авылга кайтмыйм. Стипендия акчасын кайтарып бирергә кирәк, анысын үзем эшләрмен. Каян аласың? Шабашкаларга йөрмим. Мебель кибетенә грузчик булып барырмын. Беләсеңме, алар күп акча суга. Ике защитникны төшенә дә кермәгән акчалалар. Каян килде бу акыл? Тормыш үзгәрде, әни. Авыллар бетә, перспективалар юк. Бетә? Икмәкне каян алырбыз? Итне, майны? Үзең шаһит, күреп торасың. Әнә ич колхоз ветераннары. Безне шул тормыш көтмимени? Ә Шифан нәрсә ди? Шифан? Сорашма ни. Ә без, атаң, анаң? Курыкма, мин сезне дә үз яныма алдырырмын. Болар кебек яшәтмә. Ә җир? Җирне кемгә калдырырбыз? Барыбыз да күчә, китә башласак, җирдә кем калыр? Әйе, болар көненә калдырмам дисең. Өйләнмичә, юньләп тормыш кормыйча, эт сугарып теләсәң кая йөресәңме, безгә болай гына булырмы әле? Усал сөйлисең әле. Һә, син йомшак сөйләп кара, йомшак күңелләребезне. Шифан шәһәргә күчәчәк түгел. Әйе, ул монда кала җирдә. Нигә ул монда газап чигәргә тиеш? Ә кая тормыш бик ансат та бик җиңел соң. Тормыш итүе бит әрәмтамакларга да һәм имгәкләргә генә җиңел. Быел мәктәбегезгә ничә бала укырга керә? Бер бала. Улсы да читтән китерелгән инженер малае. Шуннан? Нигә кайттым мин авылга? Ә Шифан калага китәргә ризалашса, өйләнәсеңме? Юк. Юкмы? Мин бала-чага үстереп кәсәрәткә батасым килми. Мин үзем генә яшәргә телим. Бердәнбер баласыннан шундый сүз ишеткән ана. Ничек аяк астында җир убылмый? Син бит акыллы хатын. Кирәк чакта әтине дә үз ягыңа бора белә идең. Нигә миңа сез яшәгән тормыш? Нигә кабатларга тиеш дирми аны? Ә син үзеңчә кор, үзеңчә оештыр. Илне, көнне, җирне без бит сезгә тапшырасы. Парың бар, белемең, син укыган кеше. Нидер ошамый икән сиңа, үзгәрт, көрәш, бирешмә. Сез интеккән дә җиткән миңа. Шәһәргә киткәч, барысы да җайга салына. Артык көч түкмичә генә керәсең дә китәсең анага. Һәм күренмисең, югаласың, шулаймы? Күндер әтине, ризала. Бу юлы үзең ризалатып кара инде. Әнә Шифан да килә. Синең янга киләме? Йомышы зурны. Мин булса килмәс иде югыйсә. Син медикаментларга китмәдеңмени? Аларын шофер алып кайтырга булды, документларны бирдем. Үзеңә барырга иде, тагын заказлар үтәлми кала. Нигедер аягым тартмады шул. Җебеме, бер юньсезгә карап бит әле тормышның чите кителмәгән. Кителсә дә, тормыш тукталмас. Мин басып торган нәни генә чите кителә шул аның. Мин баскан урыны. Качма, Шифан. Әни барысын да белә. Аның белгәнен мин дә беләм, үзем сөйләдем. Кирәкмәс иде. Ул синең әниең, ә минем бергә эшли торган һәм алда да бергә булачак кешем. Белеп торсын. Улым, уйла. Нигә качасың алайса? Нигә курктың син минем сүзләрдән? Барын да әйтеп бетергәч, нигә эзәрлеклисең син мине? Минем сүзләремдә ялган бармы, каргышмы, ни? Ичмасам алдар иде. Дөресен әйтмәскә иде. Болай гына, тып-тын гына югалырга иде. Әйе, бергә булыйк, диде. Семья богауларын такмыйча гына бу дөньяда рәхәт табып булмыймыни? Әйдә китик әле шуннан берәр ягын. Шушы шомлы ел тәңкәмә тиер. Нигә шомлы? Өйләнешкәч, күпме газап буласын син белмисең. Ә мин беләм. Өйләнешү ул газап, ызгыш, талаш, хәтта сугыш. Ә болай тормыш тоташ бәйрәм. Син ирекле кош, мин ирекле кош. Син каеш баулы лачын кош, ә мин ефәк баулы былбыл кош. Кем сүзләре бу? Эш кем әйтүендәмени? Исәр миясәр кам сүзләре ич болар! Теләгәндә кавышабыз, җаннар ерак булса да, тәннәр бергә. Дөрес, теләмәгәндә һәркем үзенчә яши, үзенә үзе хуҗа. Ә бала булса, бала? Бала булмас, кирәкми дә. Кем бу дөньяда балага рәхәт күргән? Ә авыл? Кем эшләр монда? Кем булса да калыр әле. Ил сакларга кем барыр? Юк, мин монда калам. Кал. Мин кайтып-кайтып йөрермен, җәйге ялларыңда минем янга килерсең. Мин андый сүзләреңә җавап та бирә алмыйм. Тормыш үзгәрде, Шифа. Авыллар бетә, перспективалар юк. Кеше тормышны үзе үзгәртә. Әйе, хак, авылда яшәү ансат түгел. Юллар пычрак, караңгы төннәр озын, ләкин нигә әле без барыбыз да ансат юл сайларга тиеш? БАМга китәләр, җиңелме? Алтышар ай күктә очалар, ансатмы? Караңгы җир астына төшеп күмер чабалар, уенмы? Эссе цехларда смена буе басып торалар, бәйрәмме? Авылның гомере ун-унбиш ел. Качалар авылдан, качалар. Качмыйлар, китәләр. Ә калганнар кала. Матур кешеләр кала, акыллы кешеләр кала. Юк, китмим мин моннан. Шушы бәлтерәгән картлар янындамы? Китсәм дә, авылга гына китәчәкмен. Җәйге ялга кайтып, кәпәренеп йөргән буйдак бай Рәсимне күрәсем килмәс анысы. Хуш! Шифа! Шифа! Башка чакта да шулай булгандыр була идеме монда? Күрдеңме? Белдеңме? Ир башына күпме газап төшкәнен аңладыңмы хәзер? Монда кунар хәлем юк. Ачты карыным. Бар, кер дә эшеңне башкар. Әгәр тавыш чыгарса? Бәяннар торып маташма. Башка чакта дәшмәгәнне бер бүген генә. Карале. Бу юлы бит син 500 тәңкә сорар, сорарга кушасың. Сорарга түгел, алырга мәнсез баш! Теге шайтан таягы тагын килә. Кара, машинаны хайран озак югансыз сез. Бәйләнчек тә җан икәнсең. Мин сезне беләм бит. Сез Рәшидә әби янына киләсез, нигә яшерәсез шуны? Юк диләр ич сиңа. Выт кырмавык, ә? Минем туганым да, чуртым да юк. Беркеме дә юк аның. Сирота! Киттек, җанкисәк. Сирота! Сирота! Минем дә килгәнем бар шикелле. Тиккә йөрмиләр. Бая гына директорга да әйтергә теләдем. Нигә чакырдың мине, кызым? Миясәр агай, мин озакламый моннан китәм. Китәсең? Кая? Әлегә белмим. Белмәгәч ничек китәм дип әйтә аласың? Әйе, китәм. Китүемне беркемгә дә әйтмим. Берәүгә дә белгертмим. Миңа да ялгыш кына ычкындырдың инде алайса. Мин сезне бик яратам бит, Миясәр агай. Сез миңа гел-гел шәфкатьле, мәрхәмәтле булдыгыз. Э, тукта әле, синең яшьтә елыйлар димени? Әйе, китәм. Бөтенләйгә югалам. Әткәйләргә дә белгертеп тормыйм. Тукта, тукта, тынычлан. Сөрт күз яшьләреңне. Сөрт, менә шулай. Ә ул, ул ничек? Рәсимне әйтәм. Без ничек? Безгә ни? Яратмый ул мине. Эх, тәмсезләшкәнсез икән. Була инде ул. Яратмый, яратмый. Болытлы көннәр була. Җибәрмә тирәнгә. Авылга кайтмыйм ди, хыянәтче ул. Рәсим дә кайтмыймыни? Ә? Син Син бит үзең дә китәм дисең. Мин аның янга шәһәргә бармыйм. Сиңа рәхмәтемнең иң олысы. Алай. Алдагы көнең ничек булса да, бүгенгең өчен сиңа зур рәхмәт. Мин бит сиңа карап кына юана идем. Сезгә карап. Өч улым бар иде минем. Икесе Ватан сугышыннан кайтмады. Өченчесе 40 яра белән кайтып егылды да, өйләнә дә алмады, өлгермәде. Ун ел урын өстендә ятып, үз кулымда җан бирде. Эх, өйләнгән генә булсасың, миңа бер кара башлы малай калдырган булса, үз гомереңне бирәсеңмени? Хәсрәтләр дәрьясы карчыгымны да алып китте. Югыйсә, мин монда килә торган җан идемме? Авылыбызда мин тимерче генә түгел, яучы да идем. Яучысыз өйләнмиләр иде безнең Көмешле елгада. Кызлы йортларда мине көтеп алалар иде. Туйларда түрдә идем. Йортташлар капка төбенә чыгып тезелеп басалар. Ә мин киләм. Мин туйның үз тәртибе, үз йоласы, үз җырлары бар. Ефәк баулы былбыл кыш бардыр синең илеңдә, каеш баулы лачын кыш бардыр минем илемдә. Ишетәсеңме, йортыңда түгел, илеңдә яшь кәләшле, яшь кияүле йортны шулай ил дип олылаганнар безнең борынгы Болгар илендә. Син идең бит ул минем ефәк баулы былбыл кошым. Ни булды сиңа? Нишләттеләр сине? Мин ул рәсемнеме? Кешене шулай рәнҗетәләрмени? Авылны шулай мыскыл итәләрме? Кирәкми, Миясәр агай. Зур авыллар бар, матур, нык нигезле авыллар күпме? Юк димим. Бар, авылларның гөрләп торганы бар, ә күпме авыл хәл эчендә. Җимерек йортлар, шыксыз урамнар, такта кадаклаган тәрәзәләр. Менә ерак барырга түгел, Чабаклы күлгә генә кара. 72-нең җәендә афәтле корылыкта аның суын төбенә кадәр суырып алып кырга сиптеләр. Юкка сипмәделәр, билгеле. Кирәккә сиптеләр. Кара балык йөзә иде монда. Табан балык, сазан. Ә хәзер кәрәкә дә юк. 100 метрдагы елгадан канал тартып су тутырдылар. Суы бар, балыгы юк. Күл үз хәленә кайтсын өчен 50 ел вакыт кирәк диләр. Әле анда да чын үз хәленә кайтырмы, юктыр. Авылда шулай. Менә кирәк чакта авылдан эшче кулларны суырып кына алдылар, киттеләр, кешеләр киттеләр. Авылны да чит-ят кешеләр белән тутырды. Кайчан авыл үз хәленә кайтыр? Кайтырмы? Юкмы? Белмим. Әлли бәлли, бәлли бәл, Мәликәчем, кызчыгым. Әлли бәлли, бәлли бәл, Йомшак сары томшыгым. Кисте сугыш безнең гомерне, Балыксыз көн, бәбисез арба, укучысыз класс. Бу арбаны сезгә бүләккә дип алган идем бит мин. Инде нишлим? Кая илтеп ташлыйм? Минем гаебем юк бит, Миясәр агай. Минем Рәсим күзе җитмәслек җиргә генә китеп югаласым килә. Эх, Шифан балакай. Рәшидә, кая кабаланасың? Ялгыз калдыммы, күземә әллә ниләр күренә башлый. Селкенәме? Берни дә юк анда, Рәшидә апа. Мөгаен, күземә генә күренә торгандыр. Сиңа сүзем бар иде, Рәшидә. Сөйләп кара, Мияссәр абзый. Син мине аңларга тиеш. Тырышып багармын. Аңларсың да, ышанам. Мин кирәкмим инде, китимме? Юк, Шифан. Син дә утыр әле, сиңа да кирәк булыр. Минем авылым моннан 55 чакрымда Көмешле елга. Сөйләгәнең бар, Мияссәр абзый. Алты почмаклы такта түбәле йорт. Йорт каршында өч каен. Анысын да хәтерлим. Йортны үз кулларым белән салдым. Мичен дә үзем чыгардым. Үзем үк тәрәзәсенә такта кадаклап чыгып киттем. Ни эшлисең бит? Дөнья бит, Мияссәр абзый. Ә мин исә, йортымны тузгытып, сатып чыгып киттем. Әйдә, парлашабыз да, Кирмешле елгага кайтып, минем йортта икәүләп бергә тора башлыйбыз. Ә син, Шифан дусым, яучы булырсың. Шушы арбаны җитәкләп икәү парлашып кайтып керәбез, Мияссәр абзый. Мине килегә чыгарасың инде, һич ни сүземә ышанмыйсың. Авыл бетә бит, авыл. Яшьләр авылны сөйми, авылда калмыйлар. Авыл белән бергә моң бетә. Күңел моңы, әкиятләр, табышмаклар бетә. Авылымның бетүен шулай түзем генә карап торыйм инде. Ә яшьләр нигездә ныгытмыйлар. Өйләнмиләр. Менә шул авылымның бетүен җаным аша үткәрә алмыйм. Ә ялгыз тора алмыйм. Ялгызлыктан качып бирегә килдем бит инде. Әйдә, тәндә егәр бар чакта тәвәккәллик. Чү, Мияссәр абзый, чү, тавышланма. Ни күрдең, Рәшидә апа, ник алай сискәндең? Мөгаен, күземә генә күренә торгандыр. Ялгыз калдыммы, әллә ниләр күренә. Ни булды, нидән курыктың? Ә, юлаучылар алар баядан бирле машина юалар. Иллә дә мәгәр озак юдылар инде. Беттем. Хәзер сөреп җибәрәм мин ул исерек башны. Исерек икәнен дә белеп өлгергәннәр. Шешә авызыннан гына чөмерә. Ул сезнең ерак кардәшегез бит, Рәшидә апа, шулаймы? Берни дә белмисез шул сез, берни дә белмисез! Соң, белдер. Кил монда, кил! Рәшидә апа, барасы булма. Үзең монда кил, тәти егет. Минем болар белән вакланып торырга вакытым чамалы. Йомышым бар иде. Үзең килделәр сиңа. Дәшмә, карт! Әтәчләнмә! Рәшидә, мин көне буе сине сагалап йөрдем. Әйтәсе сүземне әйттем, Михаил. Нигә җавап бирмисең? Мияссәр абзый, ул бит алай ырдым-бәрдем генә җавап бирә торган сүз түгел. Әйдә, Шифан. Бер кызган чакта Рәсимне дә табыйк, мин аны дагаламасаммы? Ярый, ярый, барыгыз. Әгәр кирәк булса, без монда якында гына. Ярый, Мияссәр абзый, барыгыз. Ярый. Килеп җиттеңме, кара хәсрәт? Килдеңме, җәфа? Килдеңме? Килдем әни. Кая барыйм? Коткар. Нишләтергә сине? Ничек котылыйм синнән? Кара җәфа! Ташлама! Коткар! Коткарсаң, син генә коткара аласың игелексез улыңны. Тагын ни? Әйдә, коткарсаң да ни файда? Әйдә, бетерсеннәр. Бетерсеннәр, син дә бетерерсең. Тагын ни булды? Сорама. Сорама, әни. Сорап ни файда? Синең башта котылыйм. Ике айның берендә дүртенче елыңны йөрисең. Юньле бер сүзең булырмы, юкмы? Менә куак артында кемнәр торганын беләсеңме син? Белмисең, Тотыр! Бу бит сезнең дөнья! Әнә, әнә, күрәсеңме? Йә, коткар, йә, качыр инде! Бу юлга, улым, акчам юк. Пенсияне китермәделәрме әллә? Бөтен. Тамагым тук. Кая куйдың? Бер айлык пенсияне бөтенебез бердәм булып, Тынычлык фондына багышладык. Ә калганын Сәрбиҗамалга бирдем. Ул авылына китте. Кунакка! Үзем очрашуыбызны теләмәдем. Теге юлы да килгәч, идәндә йөреп, әллә ниләр мыгырдап бетерде. Әни дип әйтерсең дип бик курыктым. Ул бит сине минем ерак кардәшем дип кенә белә. Әллә кемнәргә акча жәлләми. Ә миңа, үзенең газиз балакаена, төпчек улына. Сиңа бит акча чәргә генә кирәк. Эчмим. Эчмим. Элек эчкәнне түләргә кирәк. Бурычым бар. Бурыч калды. Ничәләр әйттем мин сиңа, алма бурычка, әйт, үлсәң үл, алма бурычка. Бурыч ул адәм баласының муенына тагылган таш. Төпкә сөйри, аска тарта. Эй, хараплар гына булгансың икән. Бәхетем булмады шул әле, бәхетем булмады. Хатыннан да уңмадым инде, әйе? Үзем дә кем түгел. Хатыннан да уңмадым, әти-әнидән дә уңмадым, туган авылдан да уңмадым, берсеннән дә. Һай, затсыз! Ничек тел күтәреп әйтәсең бу сүзләрне? Тел күтәргән дивана кул күтәрергә дә күп сорамас ул! Син инде, әни, баш белән уйлап кара. Кырык төтенле авылында туган. Бәхетме бу, ә? Юк бит акчам, юк! Бирер идем дә дөмектерер идем шунда, бетер идек шунда чыгып. Ә мин шәп калада. Олы урынлы, ашлы-сулы кешенең баласы булып туа ала идемме? Туа ала идем. Кем булып яши идем мин бүген, ә? Нигә дәшмисең? Тута! Шөкер Ходайга, ярый әле боларны беркем дә ишетми. Ана йөрәге түзә ул, ничек шартламый торгандыр. Әни, син төпчек балаңның хәлен аңлыйсың. Яман аның хәле. Баш китә. Күрәм, йолып алу хәлен генә таба алмыйм. Тол бит мин, ялгыз, таянырым да юк, киңәшер кешем дә юк. Шушы атна эчендә түләмәсәм, харап итәләр мине. Муеннар кыл чабалар. Тереләй кычкыртып таныйлар. Кемнәр соң алар? Әйдә, милициягә бирик, котыл син алардан. Абыйларга барыр идем. Үзләре сволочь. Зариф абыйның ишеген шакыган идем. Теге пыяла күздән генә чекерәеп карыйлар. Ачмыйлар да дәшмиләр дә. Ә тегесе настоящий свинья. Сез алар акча бирсә, синең янга килер идем мин, ә? Яза үзләренә. Кече энекәшләрен рәнҗетмәсеннәр. Нәүбәттә бирәс. Бурычың күпме? Күп тә түгел дә. Сузма, бар турысын әйтәсең бит. 500 сум. Күпме? Монысы теге үземнең өлешем. Теге өй сатудан калган акчадан бирәсең. Ә, тагын бер йөзне үзең белән өстәрсең. Әле бурычтан котылгач та яшисе бар. Эй, саткан акча, тинтәк, кайчан булган иде бит ул? Минем бер йөземчә әле синдә әзрәк запас калды. Эй, саткач, эчегезне дә ереп чыктым. Эчегез дә мине пропискага кертеп, эчәр бүлмәле фатир алдыгыз. Эчегезгә дә өй саткан акчадан байтак кына бүләк тапшырдым. Өем сатылды, колагы да күренмәде. Туйлар узып, хәвеф-хәтәр узгач, эчегез дә мине күпсендегез. Әллә мин монда ятыр идеммени? Әни, хәзерге киленнәр кайнана белән сыешмый. Аннан соң бит син хөкүмәт исәбендә. Син бит фронтовик хатыны, сине дәүләт карый. Совет хөкүмәте мине өч мәртәбә өч квартиралы ясады. Дүртенче урыным менә шунда. Нигә тынычлыгым юк икән һаман минем? Әни, син менә мине, мине. Башкалар балаларына машиналар калдыралар. Йортлы-җирле итәләр. Эшләтмиләр. Ә мин гомер буе чиләнәм, ә? Тузан туфракка манчылып, өч ел комбайнда эшләдем. Өч ел. Ә син ике котлап биргән 1000 тәңкәңне салып ятасың, ә? Берәү булса, аны телгә алырга да оялыр иде, ә? Бетердең башларын әни, ә? Бетердең. Я, бирәсеңме 500 тәңкә? 600 гә менгәнче биреп кал. Ну нәрсә тагын, ә? Ну нәрсә тагын? Монысы өйдә хатының биргән акыл, өйдә хатының өйрәткән сабак. Ә хәзер менә монда утыр да сабыр гына чынлыгын сөйләп бир. Чынын сөйләсәм, акча бирәсеңме? Карап карарбыз. Эх, әни. Син кая яшәсәң дә, үзеңә үзең хуҗа. Әни бит зарплатадан бер тиен күргән кеше түгел. Теге минем швабры бу алкаш дип жалу язып, зарплатаны турыдан-туры кассага күчерде. Ә, келәгә аның исемендә. Тәмәкене дә парктан шешә җыеп ала. Тартмасаң, ташла. Эз башына да кыса. Тамакны әйткәнем юк. Былтыр гына 11 килога кимеде. Үз хатының лабаса, әби патша бикә түгел. Нигә издерәсең шул кадәр? Әй, моннан 4 ел элек малайлар белән юләрләнеп телевизор урлап саткан идем. Тимер юлда. Чыккансың икән яманның актыгына. Ачык авызларым шуны ычкындырганмын. Акча хатыныңа кирәктер инде. Беләмен. Үзе монда тыңлый. Шулайдыр кебек тоела шул. Хурия! Хурия! Кил! Син нишләп монда сыер тәрбия кебек җәелдең? Көн уза, вакыт кыса. Бурычыңны мин түләр диеп китәсеңме? Минем акчаны әнә чарлап алайым кимерә. Исәнме, килен? Килен? Килен. Килен, булып төшеп синнән ни рәхәт күргән дә, ни хөрмәт татыган. Башка кайнана әнә киленгә алтын йөзекләр бирә, көмеш беләзекләр, борынга алтын акчалар калдыра. Боларын ишеттем. Каян? Кайчан? 4 ел күргәнем юк. Килен. Минем тыңлаулы балам барысын да бәйнә-бәйнә сөйләп бирде. Барысын да ирештерде. Сүзеннән бушаганга дип утыра ул. Рәхмәт әйт. Әгәр мин аны кулда тотмасам, синең ул исерек башың әллә кайчан койма буенда чуар дуңгызлар белән аунап ята инде. Рульдә аек ул. Булдымы? Акчам юк ди. Иртәдә айныгансың, шәп. Әле ярый үзем килгәнмен. Булды. Барың. Мин синең йолкышыңа сак килеш кияүгә чыктым. Матурлыгымны жәлләмәдем. Яшьлегемне кызганмадым. Барын бүләк иттем. Ни алдым мин аннан, я? Хурия дим. Тынычлан. Батыр самавыр кебек көчле. Әйтеп куансын. Хатыныңның кем икәнлеген аның алдында күреп кал. Әллә кабат очрашабыз, әллә юк. Кайтам да тиешле кешеләргә тапшырам мин аны. Алсыннар чебен җаның. Мәетең өстенә менә каны чакырам. Сөекле төпчек улын көн яктысында күреп калсын. Әгәр болары гына җитмәсә, Су тукта инде сиңа, ә? Батыр самавыр кебек көчле. Кешеләр түгел, шартларсың монда. Күрә торып, улын әҗәлгә. Авызлыкта инде телеңнән чыгып. Ә син, килен, бүген олы хата ясадың. Нинди хата? Ә? Нинди хата? Хатаңны үзең дә беләсең. Зирәклегең юк түгел. Иреңә ияреп, миннән акча таларга килгәнсең. Үзе генә чакта гаярь иде. Әнә хәзер икеләнә. Әнисен этләрдән таратасы килми. Мине эт белән тиңлиләр. Әдһәм, баланы гөлдәй карап торган намуслы хатынны эт дидеңме? Ярый инде шыңшыма, туйган уже. Кайтып керәсеңне онытма. Ачкыч миндә. Шулай улым, акчам юк. Җәһәннәмнең 7-нче катыннан эзләп табарсың. Балаңны суйдырасың килмәсә. Я инде Хөрия, дөньясы асты өскә килмәгән. Тирә-юньдә кешеләр дә йөри бит әле, ә? Теләсәң ничек итеп хула. Эт диген, хайван диген, акча гына тап. Улыңны йолып аласы бар, улыңны. Әни, мин сиңа барысын да сөйләдем инде. Дөресен әйтәм. Көч юк миндә, ә? Тукмар иде. Тамырыннан кырытыр. Ярый, актык чиккә җиткәнсез икән. Бераз табармын. Күпме кирәк? Сора инде. Йола инде. Күпме табачагымны әйтә алмыйм. Монда безнең акчалы кешеләр юк. Шулай да бераз бурычка сорап торырмын. Бурычка? Соң бит бурыч муенга бәйләнгән таш диде. Дәшмә, Юзәр! Син аңа авыр сүз әйтмә. Әнә, бурычка булса да табам ди. Безнең картлар бик елгыр. Машинабызның тәгәрмәчен салдырып китмәсеннәр. Ә? Шаярма инде, әни. Әйдә, бара килгән тиз генә. Сузмасын иде инде. Кайтып китәсе дә бар. Киттеләр. Ай-хай озак гәпләштегез. Күзәтеп тордым Рәшидә. Нинди котсыз кешеләр. Нинди йомышы бар андыйларның синдә? Бу күл тирәнме, Мияссәр абзый? Шактый диләр, үлчәп караганым юк. Чыңгылдыр. Суы да салкын. Күлгә карап гел утырасың. Нинди уйлар килә синең башыңа? Элек уйлар чуалчыграк иде, хәзер үзең беләсең, гел бер тирәдә йөри. Шушы күлнең төбенә төшеп югаласы килгән вакытларың булмаган синең. Ни булды сиңа, Рәшидә? Элек бервакытта да күз яшең күрсәтмисең. Ә хәзер атна буе җанга урын таба алмыйча йөрисең. Карт кешегә кинәт җил кагылса, хәтәр ул. Сөйлә. Теге юньсезләр гаеплеме? Сиздем. Алар монда тиккә генә йөрмәделәр. Алар сине сагалап, синең бер үзең генә калган вакытыңны көтеп йөрделәр. Баядан бирле күзәтәм. Ә сине атна буе гаҗәпләнеп сагаладым. Тиешле сүзләремне дә ашык-пошык кына әйтергә мәҗбүр булдым. Шулай ук булдымыни? Әйт әле, сиңа берәр бәла-каза килдеме әллә? Туры юлга чыгып, дөнья белән чын кешене нинди сикәлтә бозсын ди Мияссәр абзый. Хәзер эзләрен суытам мин аларны. Көчем җитмәсә, Рәсимне ярдәмгә чакырам. Үзенең дә врачтан арт сабагын укытасы бар. Тимә син аңарга. Йөресен, үзе теләгәнчә. Нигә тыныч түгелсең? Нигә тыныч түгел без? Илебез тынычмы? Җиркәебез тынычмы? Юк, син үзең турында гына сөйлә. Мияссәр абзый, миңа бераз акча биреп тора алмассыңмы? Акча? Әйе. Ни хаҗәтең килеп чыкты? Эштән берни дә әйтмәгән идең. Бүтән дә ул турыда сөйләшмәдек. Миңа Хат-мазар алмадың. Налог агенты да күренмәде. Нәрсәгә кирәк сиңа? Миңа бары акча кирәк, шул гына. Бар бер шигем. Алар. Акча сиңа кирәкме, әллә шул шыксыз йон төргәкләренәме? Аны бит миңа барыбер, сиңа барыбер мин түлисе. Барыбер түгелмени сиңа? Ничек инде алай барыбер булсын? Мин сине бергә торырга Көмешле елгага чакырам. Ничек инде мин сиңа бурыч дип акча бирим? Аларга түлисе бурычым калган икән. Түләнеп бетмәгән. Юк, ышанмыйм. Аз кис тура син бурыч тота торган кеше түгел. Нишлисең бит? Ярый, бераз табармын. Мин ул акчаны синең белән бергә тормыш итә башлагач, бергә тотарга дип багышлап куйган идем. Йә, җавап, җавабың әзерме? Нигә иң мөһимен шул турыда сөйләмисең? Эй, җанны кидерәсең лә, Мияссәр абзый! Күпме кирәк? Күпме бирә аласың? Әллә бик күпкә өмет итәләрме мөртәтләр? Күп кирәк диләр. 500. Күсе дару ашаганнар мәллә алар? Ятимә карчыктан ярты мең таптыралар. Бик юмартлансам да, 100, ну пусть 150 сум булсын. Шуннан бер тиен дә арттырмыйм. Бирәм дә, пумала белән куам интернат тирәсенә эзләрен дә бастырмыйм. Әнә, әнә Рәсим дә килә. Әгәр көчем җитмәсә, бергәләп. Рәсим, кил әле. Вакыт юк, Миясәр бабай. Кая киткән ул вакыт? Сатып эчтеңме әллә? Юк та. Әле сине дә күрәсе бар иде. Тагын миңа бәйләнәсезме? Бая узып барам, атасы белән пыр да пыр сөйләшә. Ата кеше белән шулай сөйләшәләрме? Син аннан юкка ярдәм сорыйсың, Мияссәр абзый. Аның үзенә ярдәм кирәкми микән? Нигә миңа бәйләнәсез? Күл буена чыгарга да ярамый башладымы? Сиңа бәйләнү генә аз, атаң урынында булса, мин сине агачка дилбегә белән бәйләп ярыр иде. Кыргыйлык янында сез Мияссәр бабай. Оят! Газеталар укыйсыз, кулыгыздагы китап. Төс сиңа! Шундый кызны рәнҗеттең, шундый ахак кызны. Егәрең булса, дөньяны колачлар идең, Мияссәр агай. Әллә җавабың шулмы? Эй, түмгәктән түмгәккә сикерәсең. Бу дөньяда түмгәкләр бетмәс бит алар. Хак. Эй, Рәсим, тукта, китү юк. Синең кызган чак, минем кайнаган вакыт. Икебез дә кырык куып кияү егетләре, әйдә теге әтрәгәләмнәрне интернат яныннан ычкынып җибәрәбез. Мин аларны белмим. Хакта белмисең, кешегә хәсрәт китергәч, әйбәт адәмнәр түгел алар. Куып җибәргәч, миңа бәйләнүдән туктыйсызмы? Туктар ул. Бармыйм, нигә бер-беребезгә тияргә? Алар миңа тими, мин аларга. Юлбасарлар алар кеше таларга килгәннәр. Алайса милиция чакыртыгыз. Карыйм, карыйм да карыйм. Каның бик иртә суынган әле синең. Алда нишләрсең? Шифан тез тә түгел әле сиңа, юеш балакка. Юлбасарлар? Яратабыз инде күперенке сүзләрне. Тормыш өстен күрә. Тыныч терлек эшләрне. Эш беткән, тамак тук. Йөрисез шунда. Тыел диләр сиңа, егет, тукта! Мияссәр абзый! Мияссәр абзый! Нигә кычкырышасыз? Тавышыгызга кешеләр җыела бит әнә. Минмени? Анда әтиең белән талашкансыз. Минем тормышыма бәйләнергә беркемнең дә хакы юк. Тыел диләр сиңа. Үз ата-анаң белән уртак сүз таба алма. Шуннан да зур хәсрәт бар микән? Балаң белән сүз таба алма. Уйлаган аңга килде. Менә алдыбызда кыз бала. Әйт син аның үз алдында. Ни гаебе бар аның? Нигә кагасың син аны? Мияссәр бабай, әйдә теге юлбасарларны куып җибәрәбез. Минем фокустан разряд. Разрядың бар икән, әйдә. Мияссәр апай, кан басымыгыз күтәрелмәсен, керик, үлчәп карыйк. Күтәрелгәнен сизәм, шуны төшерергә маташам да инде. Әйдә. Ә, постой. Син бит әле үзең дә сорауга җавап бирмәдең. Безнең ише. Карт-корыларны явызлардан аралыйсы урынга үзең дә Шифанны рәнҗеттең түгелме? Заманы шулайдыр, Мияссәр агай, үзгәргәндер. Без монда күл буенда яшәп арттарак калганбыздыр. Әйтмәгез аңа авыр сүз. Нигә табаклыйсың син аны? Үзе белә, миннән, синнән артык укыган. Колхоз акчасына, белмимесең? Эх, Рәшидә, шулай ук безнең яшәвебез бушка булып чыгамыни? Барысы да тиккәме? Әнә бер яшьрәге кеше талап йөри. Бездә бит, бездән соң бит бу җирдә сез каласыз, син каласың, Рәсим. Өметсезләнмә, Мияссәр абзый. Бу җирдә Шифан кала. Ул бар. Вәгъдә биреп тә өйләнмәү хәсрәтнең зурысы, кызым. Ни эшлисең ди. Түз. Әллә бу бик азмы? Беребез вәгъдәсендә тормаса, икенчебез урлашса, өченчебез алдашса, якты көнебезне, якты киләчәгебезне ничек саклап калырбыз? Рәсим улым, син Мияссәр бабаң тузынганга борчылма, игътибар итмә. Әйдә, Ул Шифан. бер төрле сөйләр, мин икенче төрле. Һәр кешенең үз үлчәве. Чыпчыкка да үзенең адымы зур күренә дисеңме? Кеше сүзе кешегә ярамас. Өйләнмә дигән микән, Рәсим улым? Юкка түгел. Өйләнмә. Рәшидә апа? Бәхетле картаясың килә икән, кызым, кияүгә чыкма, юләр булырсың. Ни әйттең син, Рәшидә? Күпме яшәп, акылымны туплап, ирешкән акылымнан чыгып әйттем. Ачы тәҗрибә вазы. Юлны белеп тә адашканга кире якка юл күрсәттең түгелме соң? Үзем белгәнчә әйттем, рәнҗемәгез миңа. Ничек әйтә алдың мондый салкын сүзләрне? Шуны әйтерлек күңелең каттымыни? Беләсең ич. Нигә сорыйсың тагын? Да, ишеттеңме, Шифан? Син, Рәсим, бар, моннан ераграк йөр. Рәшидә апа, әйдәгез керик, ятып торырсыз, ял итерсез, башыгыз бик авырта бугай. Куе итеп чәй ясап бирермен, кай, бик кайнарын ясармын. Юк, Шифан балам, бер җирем дә авыртмый минем. Менә бу киңәш, акыл. Бала үстереп, кем рәхәт күргән бу дөньяда? Ә син, егет, чынлап та ераграк йөр әле. Ачы тәҗрибәм азый. Бала чактан бирле интернат ятимнәрен күрә киләм. Син, Шифан кызым, рәнҗи күрмә. Соңыннан барысын да татыгач, укыгач, белгәч, белерсең, миңа рәхмәт кенә укырсың. Читен ул семья хәлләре. Былтыр ничәү идек тә, быел күпмегә арттык. Рәсим улым, әниең яңа бина салдырырга йөри. Ә болай гомергә ялгыз. Хәсрәт килә икән, бер үзең. Шатлык килә икән, бер башың. Ялгыз кеше дә сөенечен таба ул, таба. Менә сиңа, Рәшидә, менә сиңа олылар киңәше. Рәсим, Шифан, сез аның эндәшүен ялгыш аңламагыз. Бу аның сезгә түгел, миңа җавабы. Шулай бит, Рәшидә? Сиңа да, үземә дә, балаларга да. Әлли бәлли бәлли бәл, бәләкәчем, кошчыгым. Әлли бәлли бәлли бәл, йомшак сары томшыгым. Аягың сызлыймы, Мияссәр агай? Бодай бөртеге кадәр генә мин иярчеп утыранда. Чапма, тик утыр алайса. Йөрәккә дә мине иярчеге керде ахры, сулкылдый. Әйдә әле, Шифан. Рәшидә апа сине коралландырдымы? Ашыгып һөҗүмгә күчәсеңме? Мин биреләм, әмма синең белән беркая да бармыйм, аягымны да атламыйм. Монда яралылар барында мин шәфкать туташы китә аламмы? Шифа. Рәнҗемә син Рәсимгә. Ул алдап-йолдап йөремәгән, турысын әйткән, шуңа куан. Ни булды сиңа? Инде чират миңа җитте. Ни булганын белмисеңмени? Дөньяң колачың белән иңли торган җан. Тагын бер кат сорыйм. Алар гаеплеме? Кем белсен. Төп гаеп бәлки миндәдер. Юк, син изге җанда нинди гаеп кыеп булсын? Үз чордашларымның нинди авыр данлы юл узганнарын мин бик яхшы беләм, нинди кыеннарда да намусыбызны сатмадык. Гомерем буе колхозда, иртәдән кичкә хәтле хезмәттә. Орденың бар. Курортның нәрсә икәнен белмисең. Диңгездер, гомереңдә күргәнең юк. Тамагың кайчан туйды? Ә синең кулың аша туган илгә күпме икмәк узды? Ул кеше, Рәшидә апа, сезнең янга элегрәк тә килгәләгәне бар иде. Әйе, исемә төште. Ул килүгә сез каушап кала идегез дә, китүгә чирли идегез. Кан басымыгыз да уйный иде. Әйе, хак. Китәбезме, шифан юкмы? Бәлки минем дә ярам ачылгандыр? Синең тәнең корыч, тирең калын, ачылмас. Кем ул? Ул кыртсыз кеше кем? Ул Ул кытсыз кеше, ул кытсыз кеше минем улым. Булмас, шаяртма. Әле бусы төпчеге Мияссәр абзый, тагын икәү бит алар минем. Менә сиңа вак бәлеш. Пешсә дә авызга сыймый. Ә мин аның бая ипи шүрлеген җибәрергә маташтым. Өчесе дә сау-сәламәт. Ә мин монда ятимнәр йортында ышыкланып ятырга мәҗбүрмен. Ишеттеңме, Шифан? Сиңа әйтәм, Рәсим улым, өйләнешмәгез дигәнмен икән, юкка түгел. Сиңа кияүгә чыкма дигәнмен икән, кыланып түгел. Бу тормыш алымнарына мине ачы язмыш өйрәтте. Бары шул гына. Эч, улым. Эчәм. Ә Кемешле елгада, минем йорт башында, өч каен. Утыртма каен агачы, кайгыга батарсың, диделәр кешеләр. Агачларым да зур инде, кайгым да бәләкәйдән түгел. Хәйлә белән мине монда урын алган икән дип рәнҗемәгез. Сөйләсәң, озак та, авыр да. Балаларны артык иркәләдек, яраттык. Бар гаебебез шунда. Җилкәбезгә үзебез утырттык, муеныбызга үзләре менеп атландылар. Барлык серемне дә алдыгыз. Ә син, Мияссәр абзый, бергә булыйк дисең. Йә, була аламмы мин синең белән бергә? Йә, була аламмы? Ничек яшәрмен мин соңыннан? Ә син соңыннан барын да белер идең. Ничек кояшка карый алыр идең? Юк, өйләнешмәгез. Авыз тутырып әйткән сүзем, өйләнешмәгез. Дөрес, Рәсим. Шифан әйбәт кыз ул. Ә нинди заман килер? Балаларыгыз кем булып үсәр? Куркыгыз шуннан! Рәхәт булып китте бит әле. Бөтенесе өйлән дә өйлән дип туйдырып бетергәннәр иде. Ниһаять, бер чын сүз. Олы сүз. Рәшид апа, сез бу сүзне үзегезнең тәҗрибәгездән генә чыгып әйтмәгәнсездер бит? Әллә кими барабызмы, Рәсим? Көннән-көн арта гына барабыз бит. Ну, кирәген бирәм монысының. Теге улларымны да эзләп табам. Менә хәзер, Рәсим, синең ярдәмең конкретно кирәк инде. Хәзер барырга да, ула! Менә хәзер барырга ярамый сиңа, хакың юк. Нигә булмасын? Син дә үз ата-анаңның өметен алдадың. Мине таш дип беләсезме? Бу гыйбрәтләр мине борчымыймы? Уйландырмыймы? Рәшидә апа миңа кызганыч түгелмени? Кызганасыңмыни? Миясәр бабай, мин сиңа теге улларын эзләшергә дә булышам. Кешегә әверелә башладың бит болай булса. Әле бая гына йөнтәс маймыл идең, инде агач башыннан төшә башладың. Тегеләрне тукмап җибәрергә дә булышсаң, тәмам кеше булып җитәсең. Килмәгез әле, Миясәр бабай. Елап та булмый әле. Соңгы сүзем, син дә алар кебек үк кансыз, шәфкатьсез. Алай каты хөкем итмә әле, Шифан. Рәшидә әбинең бит өч улы исән. Өч. Үз балалары. Күз алдына китереп кара әле. Китереп булмый. Күз аллары яктырып киткән шикелле. Әнә кара әле. Күлнең суы зәңгәр. Тирән җирләре яшькелт. Ә бер кырыйда сез басып торасыз. Миясәр бабай, Рәшидә апа һәм бер читтә син. Әллә нигә күңелгә тирән уйлар агыла. Чын маймыл! Эй, син, карачкы! Салам Бирхам, кил әле бире. Нигә чакырасың аларны? Әйдә үзебез барыйк. Әллә хакимга бастырырбыз дип уйлыйсыңмы? Ятып калганчы атып кал. Эй, килегез әле бире. Нигә чакырасыз безне? Абау чырайлары, кел ашаганнар. Без беркемгә тимәдек, әйберләребезгә кагылмадык. Килегез кил, уз уртагарак. Килербез дә китәрбез дә. Бернидән дә курыкмыйсың инде алайса? Беркемнән дә? Рәсим, катышма. Кеше хөкем итәргә синең әле хакың юк. Хөкем? Син карт пәри көчеңне үзең өчен сакла. Дөньяның баш аягын бутама. Сәгать сукты. Чык уртага. Әй, кем бу синең каршыңда? Я Хода! Мин моны да әйбәт беләм. Күрсәң, әйт безгә. Ну? Бумы? Балаларын юньле тормыш көтәргә өйрәтә алмыйлар да. Менә киленнәре җәфа чигә инде аннары. Кемлеген сез аның миннән сорагыз. Әйтеп бирә алам. Сез дә сөйләгез. Менә, матуркаем, ышанырсыңмы? Авылның күпер төбенә төшеп калган бер бичарасы иде. Мәхлук жәлләп шәһәргә алып киттем. Кеше иттем, квартиралы. Шунысы яман, эчте. Бурычка батып бетте. Бүгенгесе көндә 1000 сум бурычы гына бар аның. Минемчә, аның бурычы алай гына түгел. Әллә? Менә хәзер ачыкларбыз. Чыннан да эчәсеңме, улым? Элек бер дә капмый торган идең. Бурычың күпме? Улым? Үләм, валлаһи. Эчә. Фу, күп чыгып беткән. Сездән сорамадылар, апа. Ярый, ярый. Рәшидә апа, әйдәгез китик моннан. Авыр монда, читен. Юк. Баламның бурычын тәгаен генә белеп китәсем килә. Аның күпме бурычы барын үзем әйтәм. Әллә синнән дә алып торды мәрхәмәтле карт? Әтисенең якты истәлеге каршында, әнисенең якты көне каршында аның бурычы мәңге түләп бетерә алмаслык. Аны гына әйтсәң ярый. Апа! Хәзер, хәзер балалар ата-аналарын карамый. Ата-ана гомер буе бала тәрбияләп нужа күрә. Үзебез дә белемгә үстереп ятабыз. Беләм. Әйе, кияүгә чыкмыйм мин, Рәшидә апа. Ашыкма! Сиңа тәкъдим ясаган кеше күренми әле. Тәкъдимнәре белән соңга калдылар. Үзем яучы булып килсәм чыгарсың. Ярый. Акчагызны бирегез дә, без китик. Без бит ярлы ябалак. агай ата малы белән калмаган, булганын бөртекләп җыйган. Бирәбезме акча, Рәшидә? Нигә дәшмисең, Әдһәм? Өй ачкычы миндә, баскычта кунарсың. Тел түгел, чал дигән авыз. Бу минем әнием. Нигә болай җыелдыгыз? Йөзләрегез дә мәзәк, сугышырга торган кодрәт әтәчләр шикелле. Директор. Болары кемнәр тагын, кем янына килгәннәр? Кемнең кем икәнен, кемнең кемгә күпме бурычы бар икәнен ачыкларга тырышабыз. Директормы? Үзе. Әһә. Зинһар, барыгыз китегез, сораганыгызны табып салырмын. Алай ук димә әле, Рәшидә. Акча үзебезгә дә кирәк булыр. Кемнең кем икәненә печать сугу кирәк. Хөрмәтле иптәш директор бик вакытлы килде. Кайберәүләрнең балалары барлыгын яшереп, дәүләтне бер яктан, балаларын икенче яктан имеп ятканын ачыкларга кирәк. Зинһар, күземнән югалыгыз. Чү, телиләр икән, барысын да анык белеп китсеннәр. Әсма, бездә бер олы сүз бар иде, зур киңәш. Без Рәшидә апаң белән Көмешле елгага минем йортка китеп, парлашып торырга мәслихәтләштек. Ягъни синең элеккеге әнкәң белән инде, Әдһәм. Хуриянең ире. Әдһәм! Анаң кияүгә чыга. Бурычын калдырмасын. Тел түгел, ә? Чалгы яравычы. Бурычың төп-төгәле 500. Китсә, тәтемәс. Мияссәр абзый, Бу сүз уен түгелдер дип беләм. Гәрчә син шаярткаларга яраткалыйсың. Ялгыз яшәүне дошманыма да теләмим, хәтта бу ала күзгә дә. Ә без татыдык, без мәҗбүр булдык. Ә кайберәүләр ирекле килеш туган җирләрен ятка калдырып китәргә маташалар. Мияссәр бабай, алай ук димәгез. Алай әйтергә хакым бар, җан әрнүем хак. Мин сезне аңлыйм шикелле. Мин риза, Мияссәр бабай. Сине кызганам. Җаның тере ич синең. Тырпылдап тора торган җан. Әйдә, бергә булыйк. Ахыргы көннәребезне бергә үткәрик, җиңелрәк булыр. Рәхмәт сиңа, Рәшидә. Какмам, рәнҗетмәм. Бергә яшәргә икебезгә дә җиңелрәк булыр. Кайтам да, тәрәзәгә кадакланган такталарны каерып атам. Ә мин тәрәзә пыялаларын юармын. Дөрес, ичмасам тагын бер авыл йортына нур керсен. Мин дә хуплыйм. Гәрчә монда бездә диюем начар да түгел, алай да. Кечкенә бетеп калды, юкка сарыф иттек без аны. Яшьләрнең оятына көч килсен. Әфһәм? Кирәкми миңа акча. Машина да кирәкми. Алайса барыгыз да белегез. Менә ул минем, ягъни Ирҗаһан, Рәшидә апа дигәннәрнең улы. Беләм. Мин Рәшидә апаның өч улы барлыгын әллә кайчаннан бирле беләм. Ничек? Безнең арада күп яшәгән, күпне күргән затлар да бар. Аларның эч серләрен ачып, хәсрәтләрен арттыруның һичнигә хаҗәте юк. Сез боларны барысын да белеп, аны монда тоттыгызмы? Күрәсең ич. Хурия, ишеттеңме? Сиңа ни кирәк соң? Миңа бүгеннән бер нәрсә дә кирәкми. Ничек инде? Алай булмый ул. Менә Рәсим алма кебек ярыннан баш тартып, кирәкми ди икән. Димәк, аңа без белмәгән нәрсәдер кирәк. Син менә квартира, машина кирәкми дисең. Димәк, сиңа да нәрсәдер кирәк. Елама, кызым, түкмә күз яшеңне. Елама. Аңа мин генә кирәк. Син дә кирәкмисең. Әгәр әни рецепт рөхсәт итсә, Миясә абый, син каршы килмәсәң, мин сезнең белән авылга кайтыр идем. Үз авылдашларымнан оят. Йортым да юк. Кем эшли елгага? Мин бит комбайнчы идем. Уч тутырып акча ала идем. Почетым бар иде. Кеше иде. Узып барганда кешеләр сокланып калалар иде. Мин бит авыл кешесе. Бер, өч бүлмәле фатир, ике машиналык акча, кием-салым һәммәсе сиңа калсын. Шуның белән мин синнән котылыйм. Нәсибә, ул бит әле бик карт түгел, өшәнгән генә. Киләсе елгага кайтуга мин аны өйләндерәм. Безгә бер кара башлы малай алып кайтасыз. Бүләк әзер. Менә сиңа бала арбасы. Миясәр бабай, коляска безгә түгелмени? Сиңа нәрсәгә базардан бәрәңге ташырганмы? Улым, ачыклап сөйлә. Шифан, читтә боегып торма алай. Нишлим соң, чыгып биер идем, сәбәбе юк. Сиңа сүзем бар. Миңа? Яшьлек мәхәббәтем. Мин сиңа үземне гомерлеккә бүләк итәм. Ризамы син? Бирәсеңме кулыңны? Рәшидә апа ни әйтер бит әле? Әни, әйт инде берәрсен. Бир кулыңны, балам. Бергә булыгыз. Улым, сөендердең. Тормышыбызны бизәдең. Анда әтиең пыр туза югыйсә. Ул пыр тузгангамы? Үзем, үз күңлем. Яшәр бабай. Шифаннар йортына яучы булып барасың. Үзем кияү егете. Әни, ефәк баулы былбыл кошны алып кайтыйк. Рәнҗетми саф күңелләрне. Шәһәргә китәм икән. Бер елдан әйләнеп кайтам. Чын күңелдәнме, Рәсим? Ризамы син? Юк, ризалыкны яучы гына белдерәләр. Кайгырма, Әдһәм улым. Сиңа дигән былбыл кош табылыр, илебез шөкер изге җаннарга бай. Арбаның да менә дигәнен алып бирермен сиңа. Ә хәзер Төзелештә кыз өенә барабыз, Шифан, йөгер киләләр диген. Хөрмәтле дуслар, сез бүген Ефәк баулы былбыл кош исемле драмасын карап үттегез. Бүгенге спектакльдә рольләрне башкардылар. Миясәр карт, Илгизәр Хәсметдинов! Рәшидә әби, Дамирә Габдрахманова. Хәрия, Рәзидә Мөдәрисова. Әсма, Фәридә Калимуллина. Шифан, Илсинә Халиуллова. Рәсим Рәис Әхмәтов. Бүгенге спектакльнең режиссер ярдәмчесе Рәйнә Вахитова, Эльмира Сәләхетдинова. Музыка эшен алып барды Алия Әхмәтова. Рәссам Илмаз Нәбиев. Сәнгать җитәкчебез һәм режиссерыбыз Ринат Калимуллин. Караганыгыз өчен сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә дөньялар тыныч булсын иде. Тормышларыгыз әйбәт булсын. Матур яшәгез, тату яшәгез, бәхетле булыгыз.